Хәерле көн, Татарстан. Безне шушы минутларда телевизор экраннары аша караучы һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп калабыз. Юлда булучыларга хәерле юллар телибез. Бүген 23 декабрь. Атна уртасы, чәршәмбе көн. Сезне Тур эфир студиясында сәламлим мин, Ойзилә Батырханова. Татарстанда 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Чараларга әзерлек инде бүгеннән үк башланды. Шуларның иң көтеп алынганы 21 февраль көне Татар дәүләт филармониясе сәхнәсендә узачак. Татар сүзе республика күләм бәйгесе турында сез безнең телеканалда барган видеороликны карап та бик күп тапкырлар ишеткәнсездер. Тагын бер кат кабатлап әйткәндә, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе республика күләм бәйгесен оештырды. 15 декабрьгә кадәр һәр теләгән кеше конкурс комиссиясына үз эшен электрон почта яисә хәзерге вакытта иң уңайлы аралашу чарасы WhatsApp аша юллады. Татар сүзе республика күләм бәйгесенә карата беренче нәтиҗәләрне сез нәкъ менә бүген Хәерле көн Татарстан тапшыруында ишеттерсез. Студиябыз кунагы бәйгенең жюри рәисе, Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчесе, Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Айдар Фәйзрахманов. Айдар абый, исәнмесез, хәерле матур көннәр. Исәнмесез, Айзилә, исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Берничә көн элек Татар сүзе бәйгесенең оештыручыларының беренче утырышы узды. Ниләр турында фикер алыштыгыз? Азилә, беренчедән мин сүзне башларым менә шушы комиссияга президентыбыз тарафына аның күзаллауы белән оешкан бу комиссия рәхмәтемне, чөнки бу бәйге конкурс дип әйтгәндә бу бик урынлы һәм бик вакытлы булды. Менә нәтиҗәләрне ясарга әле иртәрәк без әле җыелып беренче күзаллавыбыз гына булды бу. Менә шушы конкурс шатландырган әйберләргә тукталып китәсем килә. Иң беренчесе бу гаризаларның бик күп булуы. Менә игълан итү белән WhatsApp-ка, электронный адреска килә башлады шушындый гаризалар. Һәм иң шатландырганы гаризаларның күпчелеге бу безнең балаларыбыз. Анда безнең 3 номинация 10 яшькә кадәр, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр һәм иде өлкәннәр. Инде төгәл санын әйтеп буламы? Ничә гариза килде? Хисап төгәл сан хәзер бүгенге көндә әле бөтен материалларда эшкәртелеп бетермәгән 4000-га якынайып киләбез. Бу бик зур күрсәткеч. Менә ул материалларның һәрбәтен өчен жюрилар карап чыгарга тиеш. Без бик матур теләктәшлек белән менә беренче утырышыбызда шушылар турында сөйләштек. Әйтәсем килә, жюри бер-берсен аңлап, чөнки бик мәртәбәле жюри әгъзалары, монда безнең тел белгечләре дә, монда безнең артистларыбыз, шагыйрьләребез, драматургларыбыз да, монда инде менә минем кебек артистлар да бар. Чөнки сәнгатькә безнең менә бу шигъриятыбызга, монда безнең битараф булмаган кешеләр, шуның өчен мин уйлыйм бик аңлашып без бу 4000-га якын гаризаны карарбыз дип. Чөнки конкурста әле аннан тыш әйтергә кирәк, ул бик шигърият кенә түгел. Монда безнең мәсәл, монда безнең проза әсәрләре. Һәм инде менә мин үзем күзаллаганнан соң гына нәрсәләргә мин шатландым. Беренчедән бу торып басып кына шигырь укуга әйләндермәгәннәр моны катнашучылар. Алар үзләренчә ниндидер бер театраль күренешләр тудырып, ниндидер бер сценарийлар уйлап чыгарып, шу кадәр матур итеп тәкъдим итәләр үзләренең эшләрен. Мин уйлыйм, менә безнең яңа концертына инде анда әзер шушындый эшләр бар. Аларны чыгарып тамашачыга күрсәтәсе генә бар. Аннан соң нәрсәләргә без игътибар итәргә булдык? Беренчедән бу сөйләм теле. Бу саф ана телендә, саф матур итеп моның теге әйтелеш, сүзләрнең әйтелеш, эмоциялар нинди дәрәҗәдә уларны профессионал югарылыкта бирә. Чөнки безнең профессионал шигърияткә кергән, профессионал сәнгатькә кергән укучыларыбыз алар аерым. Аларга инде әлбәттә билгене без бик тырышып, сәнгати күзлектән карап бирәчәкбез. Ә менә инде профессионал укучылар булмаганда, монда инде бик күп шундый мизгилләргә без игътибар итәбез. Беренчесен әйттем, укуның никадәр ана телебездә дөрес итеп укылуы, икенчесе аның артистик. Ул никадәр аны актерский мөмкинчелекләр белән тамашачыга җиткерә. Бу сәбәп аннарсы килеш кыяфәт. Әлбәттә, балаларның менә яшь аермаларын мин әйтәм, 2 яшьтән алып өлкәннәрен безнең 90 яшькә якынайып киләләр. Әле безнең бөтен материалда каралмаган. Олар безнең менә без хәзер берничә мизгелдән шушы безнең башкаручыларыбызны карап китик әле. Иң кечкенә укучыга 2 яшь, иң өлкәненә 91.
Soyan kızım sevmiyorum. Doğan odasım sevmiyorum. Ölümde kolumda çoktan canım sevmiyorum. Tatarstan, soğuma tuğan yerim, soğuma kazam, güzel başkalar. Her yılmakın ilken idil virta, tusluk jara veren başlana. Tatarstan, tuğan yerim benim, ve hep çıtlıklarının altına. Ay kuyuştaysın mi balkap yaşı, ile bizim dağlı vadana. Çiğde yaprakların silke şavlı kara orman, bir kiçkine malay bara orman yolundan. Ulaşığa, öze karı tire yağına, iki kişi gelip çıktı anın yanına. Yok Gülşeşek, seni unutmam. Min jır yazam sana fronttan. Büdüre şeşli singlim, көз nurım. Seni atap yazgan bu jırım üzüm kibik matur bulsun idi. Tau şişmesi kibik şıltırap tursun idi. Менә без карап киткән бу эшләр инде 4000-гә якын эшне караганда бу бары тик 0,15%-ны тәшкил итәдер. Чынлап та инде менә монда шушы 4000 эшне карар өчен жюри әгъзаларына никадәр көч сарыф итәргә туры киләчәк бит, әйеме? Азира беренчедән бу бик кирәкле эш. Безнең таянып эшләргә менә шушындый özümüzün göz alağımız var çünkü bunu biz de işlemesek kim işler? Birinciden. Ondan sonra indi kurası minəli şu kişkine gene mizgillerde indi min şu kadar rahatlanıp min şunda emosiyalarga verilip oturdum. Ol bağlarını tınlav özü bir lezzet bire. İndi ilken kişilerge elbette tan şulay usıklanıp qaraysan. Min olim Allah Teala yardımı bile jüri əgzalarına Allah Teala güç versin. Onların emosiyaları gel tolup dursun. Biz bunu motoruna başqarırız deyip hem 21 fevral günü özümüzün Abdullah Tokay ismini yırtkan filarmoniyamızın sahnesinden biz bunu Allah bilse keng tamaşaçıya təqdim etibіз. Televideni aşağı yazdırıp ul daimi rəvişdə belki qayber mizgilləri onun şu programmalar aşağı tamaşaçıya tağın jitkirilir deyip. Çünkü bugünkü gündə filarmoniyanın jitekçiləri şulu hesapdan Qadim Nazir Nurulin bir köp hizmet qoyab. Çünkü bu bik qızıqsına şu bəyge bilə. Men ulim biz bunu motor etib çünkü prezident tarafından Marat Otoviç Ahmet tarafından bizge indi bu maksat koyulgan iken biz bunu boşqarıp шығарға тиешбіз. Hem biz buna әзір. Конкурсның географиясына килгәндә, сез әйткән идегез, менә башта уйланылган булган бары тик Татарстан Республикасында гына оештырырга, тик инде берникадәр фикерләшкәннән соң барлык татарлар сибелеп яшәгән барлык нокталардан да инде эшләрне кабул итү карала башлаган. Дөресме? Менә һәр вакытта да эшкә тотынгач, эштә тагын да ниндидер ниләр үзгәрешләр кертелә, аны тагы да матуррак итеп чыгарсың, аны бизәкләргә тотынасың. Монда да нәкъ шундый әйбер булды. Гаризалар килә башлады, шалтыратулар китте. Марат Готович белән без моны утырып киңәштек, шәүләшеп, менә Qadim Nazirich, мин Марат Готович, аннан соң Айрат Ринас Зарипов һәм монда без шундый фикергә килдек. Монда инде без Татарстан кысаларына сыймыйбыз. Монда безнең республикабызның Нанташ аның янәшә тирәсендәге регионнардан, Рәсәйнең төрле төбәкләренә алай гына да түгел, чит илдә яшәүче татарларыбыздан да гаризалар килә башлады. Хәтта ки Бельгиядән кадәр шалтыратып, Айдар абый безгә дә катнашырга әлбәттә ярый. Чөнки сез бере шушы бер бөтен татарның bir ülüşü. Bütün bizde biz şuşu özümüzün tatar telebizge, özümüzün tatar sözümüzge hizmet itirge tiyiş. Çünkü ol bizim halkımızga hizmet itiyor bula. Biz bunu yıştırıp çıkabız Allah yürüse. Ayдар абый, анатсың әле менә шуңа да игътибар итәсе килә. Безнең инде менә шу видеороликта барганда бик күп кешеләрне кызыксындыргандыр ул 1 миллион премиаль фонд 1 миллион сум дигәчтен инде монда. Әллә шушы акча бөтенесе җиңүче кесәсенә китәчәкме дип тә уйлаучылар булгандыр. Менә аңлатып китегез әле, ничегрәк беленәчәк ул? Ayra ул 1 миллион акча бу инде җиңүченең түгел, җиңүчеләрнең кесәсенә китә торган сумма. Менә шушы 1 миллион акча ул бүленә безнең бит инде монда бар категорияларыбыз. Монда бар безнең яшь буенча категориябыз. Аннан соң безнең монда бар сүз буенча, ул шигърият, мәсәл. Менә ул җиңүчеләргә бүлгәндә без бу 30-ны шактый гына әле өлешләргә бүлеп, әлбәттә алар барысы да җиңүчеләргә тапшырылачак. Бу бер кичкенә генә шундый бездән безнең
Дәүләтебез тарафыннан, президент тарафыннан аларга биргән менә шундый бер ярдәм булачак. Чөнки үзләренең сәнгатьләрен, менә сәнгать тимиде ул шушы бәйгедә катнашу дәрәҗәгә җиткән икән, алга таба да камилләштерсеннәр өчен. Инде менә утырып шушы эшләрне карау эше кайчанга планлаштырылган? Шушы эшләрне карау эше инде без менә яңа елларны Алла берсе атлап чыгабыз да, мин уйлыйм, гыйнварның бер 11-ләреннән без бу эшкә җиңсезләнеп тотынабыз. Бик зур рәхмәт, Айдар әфәнде, безнең шулай иртәбезне матурлаганыгыз өчен һәм инде конкурс турында шулкадәр бәйнә матур итеп сөйләгәнегез өчен. Аллаһы бирсә, инде киләсе 2021 елда без шушы күркәм студиябызда сезне һәм инде татар сүзе бәйгесенең җиңүчесен күрербез дип ышанып калабыз. Насыйп булсын. Рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. 90-нчы еллар азагы 2000-нчы еллар башында студентлар, укытучылар һәм татар зыялылары өчен укыту мәсьәләләренә караган, әдәп, әхлак, мәдәният, сәнгать өлкәсен яктырткан Мәгърифәт газетасы чыгып килде. Әлеге басманы укып, Мәгърифәт нурын алучыларга журналист, язучы Хөсәен Вәлиәхмәтов исеме яхшы таныш. Ни кызганыч, 2020 елның кар буранлы гыйнвары Хөсәен аганы безнең арабыздан мәңгегә алып китте. Исән булса, Хөсәен Вәлиәхмәтовка 22 декабрь көнне 70 яшь тулган булыр иде. Күз алдында елмаюлы йөзе мирас булып соңгы көннәренә кадәр башкарган олы эшләре калды. Дуслары, замандашлары аны әнә шулай искә ала. Каләм хезмәте ул бик тә җаваплы хезмәт. Кулына каләм алган зат иң беренче чиратта кеше булып калырга тиеш. Бу җәһәттән Хөсәен Вәлиәхмәтов үзендә татар халкының иң күркәм сыйфатларын туплаган зат иде. Ул намус дигән улуг төшенчәнең гүзәл үрнәге булды дип искә ала замандашын Татарстанның халык шагыйре Зиннур Мансуров. Чыннан да, кемнән генә сорасаң да Хөсәен Вәлиәхмәтовны якыннан белгән, аның белән аралашкан кешеләр аның һәр өлкәдә дә эшен җиренә җиткереп башкара белүен, күркәм сыйфатлары белән зур хәрефтән кеше булып кала белүен атыйлар. Аралашу даирәсе зур инде ул. Көн сайын яңа кешеләр белән аралашып торасың, журналист булгач, ләкин һәр кем белән дуслашып китмисең, бик сирәкләр белән генә дуслашып, танышып китәсең. Һәм менә без Хөсәен Вәлиәхмәтов белән ничектер безнең кем әйткәндә җеннәребез туры килдеме, без аның белән дуслашып киттек, яхшы танышлар булып киттек. Ул яхшы журналист, аннан соң яхшы җитәкче, менә аның әгәр дә аның куласында эшләгән кешеләр белән сөйләшсәгез, аларның берсе генә дә теге дөрфат онда эндәшкәнен хәтерләмәс. Журналистлык хезмәтен Хөсәен Вәлиәхмәтов 1973 елда Татарстан яшьләре газетасының әдәби хезмәткәре сыйфатында башлый. Бу редакциядә ул 1985 елга кадәр эшли. Аннан 1 ел телевидение һәм радио программалар мөхәррире, 1986 елдан 1989 елга кадәр Социалистик Татарстан газетасында хезмәт итә. Бизнес в Татарстане журналын оештыра. 1998 елдан Мәгърифәт газетасын җитәкли. Мин аның белән 90 еллар уртасында аеруча нык аралаштым. Аны 1998 елда Мәгърифәт газетасының баш мөхәррире итеп куйдылар. Инде Мәгърифәт безнең ул университетның база редакциясе иде, студентлар практика узатырган. Нәкъ менә бездә чыга башлады да ул студентлар, яшьләр, укытучылар газетасы буларак. Һәм Хөсәен Хәсәнович инде 98 елда баш мөхәррир булып килеп, бу газетага үзенә күрә яңа сулыш өрде. Элеккеге редактор Рифат Амиш Фаттахов традицияларын уңышлыгына дәвам итеп, анда бик актуаль темаларны күтәрә башлады. Ул булсын инде татар теле язмышы, милли университет язмышы ул чорда, графика, вузларда татарча укыту проблемалары шулар буенча бик шундый җитди сөйләшүләр, түгәрәк өстәлләр һәм мәгарифның милли мәгарифның кайнап торган бер чоры иде ул. Шуңа күрә безне дә нык эшләтте, ләкин чыбыркылап түгел, инде үзенең киңәшләре, шундый ярдәмчеллеге булышып тору белән һаман студентларында тарта иде. Хөсәен Вәлиәхмәтов ул әле яхшы остаз да. Үз вакытында бик күп яшь каләм ияләренә иҗат итәр өчен иркен мәйдан бирә.
иң кыйын вакытларда без шәкертләргә ул аталарча кайгыртучан кеше була белде дип искә аланы укучылары. Biz stудент шакта ук каләм тибрәтүче студентлар дип әйтик инде. Бүгенге көндә шактый танылган журналистлар безнең арада бар. Иң беренче иҗат җимешләребезне аның кулына бирә идек. Ул вакытта Мәгърифәт газетасында баш мөхәррир вазифаларын башкара иде. Бик матур газета чыга иде һәм нәкъ менә шушы газета тирәсендә безне туплады һәм үзенә күрә бер мәктәптә булгандыр инде безне язуга, журналистикага китергән бер мәктәп булгандыр. Журналист хезмәтеннән тыш Хөсәен Вәлиәхмәтов фән һәм әдәби иҗат эше белән дә актив шөгыльләнә. Авторның төрле басмаларда һәм җыентыкларда дөнья күргән шигъри цикллары, әхлак тәрбиясе проблемаларына караган монографиясе, юлда чыныккан уллар дигән документаль повесте, И гомер дигән романы һәм башка әдәби әсәрләре дөнья күрә. 2003 елда Хөсәен Вәлиәхмәтов Казан дәүләт университетында кандидатлык диссертациясын яклый. Татар дәүләт гуманитар педагогика университетында психология фәнен татарча укыта. Менә редакциядә эшләгәндә, биректә шул 90-нчы елларда бит инде ул вакытта теге оргтехника, матди як әле бик ярлы һәм гомумән менә мин ул чорда инде мәсәлән үзем диссертация язам һәм редакциядәге оргтехникадан файдаланам. Бер вакытны кич белән шактый инде соңгыра үземнең диссертацияны шул редакциядәге принтердан чыгарып ятам. 400 бит ул. Инде принтерларда кызды бүлмәгә теге кызган принтерларын бер заманны ишек ачылып китте. Сәйин Хәсән карый. Синди мәгърифәткә чираттагы мәкаләне язасың, ахыр бик озын чыккан ди. Карады күрә инде мин шушы диссертация калын гына бер сүз әйтмәде. Ярар бик әйбәт, монсы да безнең өчен бик кирәкле эш дип, шулай итеп уңышлар теләп чыгып китте. Мин инде бик курыккан идем, мен әйтәм, бу кирәкне бирәйме? Шулай редакция техникасын шулай үзем максатка файдаланган өчен дип. Шундый чара иде ул, теге ярлылык чара инде. Ләкин менә шунда да инде ул шундый ачык булды, ярдәмчел булды. Алла табада шулай без гел хезмәттәшлек иттек, аның белән бергә бик уртак тел табып эшләдек. Хөсәен Вәлиәхмәтов республикада спорт журналистикасын үстерүгә дә үзеннән зур өлеш кертә. Атаклы спортчыларыбыз турында китаплар язып чыга. Аның тагын бер эшчәнлеге озак еллар Аксубай муниципаль районы якташлар җәмгыятен җитәкләве. Соңыннан исә ул бу абруйлы эшне укучысы Радик Сабировка тапшырып калдыра. Әлеге якташлар җәмгыяте Хөсәен Хәсәнович җитәкләгән вакытта республикада бердән-бер район булды, үзенең газетасын чыгарган район булды. Шундый бик матур гына газета, якташлар авазы, ул татар телендә, рус телендә, чуаш телендә чыгып килә иде безнең районда, нәкъ менә шушы төп кешеләр яшәгәнгә күрә инде. Үз тирәсенә бөтен иҗади интеллигенцияны туплый алды. Безнең бик танылган шәхесләребез бар. Роза Туфитулова, Набира Гыйммәтдинова, Илгиз Зәйниев, Рамил Төхвәтуллин кебек шәхесләрне бергә туплап, менә шундый бик матур гына эшчәнлек алып барган иде ул. Эшендә нидер дөрләсә дә, ул аны кешегә сиздермәде. Юлында аны рәнҗетергә тырышучылар да очраштыра алады, ләкин ул берсенә дә үпкә сакламады. Гафу итә белде дип искә аланы журналист Илфат Фәйзрахманов. Аны нахакка рәнҗетүчеләр дә булды, төрле кешеләр бар бит. Намаслылар, намассызлар, нахакка суд юлларын таптарга туры килде аңа. Ул яхшы әти, яхшы ир, үрнәк гаилә кешесе иде. Аның оныклары үлеп торалар. Ул балалары өчен аның ике Зилә апай белән бергәләп ике егет үстерделәр. Берсе юрист, берсе табиб, бик дәрәҗәле кешеләр. Оныклары бик акыллы. Оныкларының берсе хәтта халыкара олимпиадаларда катнашып, шундый дәрәҗәле эш җигете бар, аның эш һәм бер кызы, 4 онык. Бик бу гаиләдә бик әле дә бик каты юксыналар, аларга бик авыр. Чөнки юксына торган кеше булды ул Хөсәен Вәлиәхмәтов. Ул менә аның теге мыек астында гына елмаеп, күз карашын шу теге уялчан карашлы кеше кебек. Кырыйдан караганда ул менә уялчан кеше кебек тоеладыр ия. Чыннан да, бары тик үз эшен яраткан, үзеннән соң якты эз калдырырга омтылып яшәүче кешеләр генә үзләреннән елмаю нурларын сирпеп тора. Хөсәен Вәлиәхмәтов безнең күңелләрдә әнә шулай гел елмаючан булып истә калыр. Уңыш ачкычы һәрберебезнең үз кулында.
Яңа көнне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр сау булашабыз.